Аппликацияны ясар өчен безгә стакан белән су, акварель буяулар, пумалалар, гади карандаш, кагаз салфеткалар, яшел төстәге салфеткаларны сайладык, җилем, буш шырпы каплары, кайчы, көрән төстәге төсле кагаз һәм ак кагаз бите кирәк булачак. Беренче эш итеп рәсемнең фонын ясыйбыз. Моның өчен кагаз битен бераз гына дымландырабыз һәм өске сул почмактан аска таба диагональ рәвешендә фон ясарга керешәбез. Беренче итеп без сары төсне сайладык. Сары төснең куерак төсмерен дә кушып җибәрәбез. Яшел төсне сайлыйбыз. Һәм зәңгәр төс белән фоныбызны ясап төгәллибез. Дуслар, фон язгы төсләргә бай. Чөнки безнең рәсемебез дә язга багышланачак. Дуслар, фоныбыз кипкән арада яз турында матур видео карап китик. Салкын кыштан соң җиргә яз килә. Ул йокыга талган табигатьне уятып җибәрә. Кояш биегрәк күтәрелә, җирне ныграк җылыта башлый. Кар эри, тамчы тама, сукмаклар буйлап шаян гөрләвекләр йөгерә. Елга күлләрдә боз китә. Бу вакытта һава торышы гел үзгәреп тора. Әле кояш кыздыра, әле көчле салкын җил исә. Язын агачлар кышкы йокыларыннан уяна. Ботакларында бөреләр барлыкка килә. Бу тал бөреләре. Алар шундый йомшак. Шуңа күрә аларны тал песиләре дип атыйлар. Тал иң беренче булып яфрак яра. Аннары башка агачлар да яшелләнә. Алма агачлар, чия һәм слива агачлары ак чәчәккә күмелә. Яз җитүен чәчәкләр дә сизә. Кар астыннан умырзаялар калка. Угияна яфрагы күке баш күренә башлый. Көннәр җылынганын сизеп, җир астыннан, агач кайрыларыннан бҗәкләр чыга. Җылы яклардан кошлар кайта. Иң беренчеләрдән булып кара каргалар очып килә. Алардан соң сыерчыклар, тургайлар һәм сиртмә койрыклар кайта. Кошлар оя кыра, бала чыгара. Хайваннар да кышкы йокыларыннан уяна. Урманда аюлар, бурсыклар, керпеләр күренә башлый. Куян, төлке, бүре җылы туннарын җәйге юка туннарына алыштыра. Яз башында күпчелек хайваннар бала таба. Язның бер көне ел туйдыра диләр. Шуннан да кешеләрнең яз көне бигрәк тә авыл җирлегендә эшләре бик күп. Игенчеләр җир эшкәртә, тары, арпа, бодай чәчә. Бакчачылар суган һәм кишер утырта. Ә тагын яз саф һавада уйнау өчен дә менә дигән вакыт. Син дә урамга күбрәк чыгарга тырыш. Роликларда, велосипедта йөр, балалар мәйданчыгында уйна. Сәламәтлегеңне ныгыт. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип өметләнәбез, ә без дәвам итәбез. Фоныбызны читкә алып куеп торабыз һәм аны урынына көрән төстәге төсле кагазны алабыз. Төсле кагазның артында агач рәсемен ясыйбыз. Агачның кәүсәсен һәм ботакларын сүрәтлибез. Киң кәүсәле, тармакланган ботаклы зур агач ясыйбыз. Кайчыны алабыз һәм агачны кисеп алабыз. Дуслар, кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз.
Менә шундый матур агач килеп чыкты. Дуслар, хәзер җилем крандаш ярдәмендә агачны фонга ябыштырабыз. Дуслар, агач кәүсәсен һәм ботакларын фонга ябыштырып куйдык. Ләкин агачның яфраклары юк. Аларны без яшел төстәге салфеткалардан ясаячакбыз. Салфетканы җәеп салабыз һәм аны зур булмаган өлешләргә йыртабыз. Шул өлешләрдән шарчыклар әвәлибез. Безгә күп шарчыклар кирәк булачак. Аларны җилем крандаш ярдәмендә агач кәүсәсенә һәм ботакларына ябыштырып куябыз. Шарчыкларны бер-берсенә якын итеп ябыштырабыз. Алар агач яфракларын хәтерләтергә тиеш. Дуслар, безнең агачыбыз әзер, хәзер инде аңа кош ояларын ябыштырып куярга кирәк. Без буш шырпы капларының эчке өлешен алабыз һәм җилем крандаш ярдәмендә аларны агачка ябыштырабыз. Кош ояларын акварель буяулар белән буйый башлыйбыз. Охры төсен сайлап, өстән аска таба буй-буй сызыклар ясыйбыз. Безнең ояларыбыз агачтан ясалган, шуңа күрә без аңа агач бизәген кертәбез. Ояның иң үзәгенә түгәрәк формасында кечкенә генә тишек ясап куябыз. Моннан безнең кошларыбыз ояга кирип һәм чыгып йөрәячәк. Икенче ояны да шул рәвешчә буйыйбыз. Шырпы кабының киселмичә калган өлешеннән үзебезгә кирәкле формада түбә ясыйбыз. Моның өчен без аны буй сызыкка кисәбез һәм урталай бүкләп, оялар өстенә урнаштырабыз. Дуслар, безнең аппликациябыз әзер. Без аны кул астында булган гап-гади әйберләрдән ясадык. Ул күләмле һәм матур.